ялкау макмай. Безнең макмай рәхәт тора, саф әсере. Җитезләнә һаман, уйный, йөгерә, өрә. Карый миңа мәхәббәтле күзе белән, гүя уйныйк дигән була. Гүя көлә. Кайвакыт ул ята тәмле ашап, туеп, ал аяклары өстенә башын куеп. Ана шунда чыбын халкы тыныч язлый. Ялкау макмай, уларны тормы куып, чебенләрне астан гына карап ята. Ярты йомык күзен генә ялтырата. Кайвакыт ул колак артын торып каршый, чебен халкы шунда тиз-тиз кача башлый.